Әлі сәғатта хөрмәтле минем яраткан туган теле телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Эфирда янәдән мин Роза Хайруллина тапшыруның авторы һәм алып баручысы сезгә тагы да бер матур күңелле репортажымны эшләргә керештем. Бүген без тере легендабыз. Автор башкаручы, яраткан, хөрмәт иткән үзебезнең Ризван Хакимовның юбилей тантанасына эшләргә килдек, дусларым. Әйе, бүген аның җырларын башкаручы иң текә җырчылар һәм инде аның иҗат иткән иң сыйфатлы, яхшы, матур, моңлы тамашачылар күңелләрендә инде ничә еллар яшәгән җырлары яңгыраячак. Шуңа күрә, дусларым, бүген бәйрәм дулкыннарында, матур күтәренке кәефләрдә, изге сәгатьтә, хәерле ниятта без башладык һәм сезгә дә шушы матур кәефне бүләк итәм. Киттек. Сер итеп кенә тапшыруында гына монда эксклюзив кадрлар. Беләсезме, Зөлфирә Мирзаянова Шайдул нәрсә ди? Алмаз булмаганда 2 яшь егет янәшәсендә басып, әзрәк кенә энергиялар сер итеп кенә әйткән идем. Без егетләр белән бик күп концертларда йөрдек, Вахап фестивалендә катнаштык. Икесе дә мишәр, икесе дә менә шатланып торган мишәрләр, шундый яратам мин аларны. Талантлылар, матур җырлыйлар. Уңышлар булсын, юлдаш булсын, гастрольләрдә тамашачылар күп булсын. Икесе дә гаиләле. Искиткеч тавышлы җырчы Зөлфирә без инде ничәнче бер 2010 эшләрдән, 10-лардан даже, наверное, искиткеч тавышлы Зөлфирә Шайдуллина Мирзаянова. Без әле вакытта икебез дә ябык шундый. Калмады әйтергә, әйтәсем килә, Зөлфирәнең җырлавын бик яратабыз. Шуяклы мактагач инде, дөрес әйткәндә, минем әтинең дә яраткан җырчысы һәм минем әнинең дә яраткан җырчысы Зөлфирә Шайдуллина. Мин дә яратам бик хөрмәттә. Җегетләр алдымында. Бер минутка гына кирип киттем, уже җегетләр әйләндереп алганнар. Дөресен әйткәндә, мин алар уртасына үзем бар бастым. Һәм без шул вакытта тиз генә алмас синең юклыктан файдаланып, монда эксклюзив кадрлар җыйганык. Яшь егетләр янәшәсенә Зөлфирә тагы да яшәреп киттем ди алмас. Каясымы да яшь җегетләр. Безгә бит инде уже 31. Икесен җыйсаң да бер мин чыга алмый. Бик зур рәхмәт, Аллаһка шөкер. Барыбызга да менә шулай итеп концертларыбызга куелган насыйп булсын. Концертларыбызга халык йөрсен, матур программалар күрсәтергә насыйп булсын. Әйе, дөньялар тыныч булсын. Артистлар дус булсын бер-берсе белән. Матур җылы алкышлар белән башланып китте Ризван абыйның юбилей тамашасы, дусларым, Башкортстан концертлар залында. Әйе, инде ул сәхнәдә пайда булу белән аның тамашачылары шундый да аны сагынган. Менә әле дә ишетеп торасыздыр, алкышлар белән каршы алдылар. Концерт башланды, дусларым, һәм инде безнең тапшыруыбызда тагы да кызурак дулкыннарга күчә дигәнсез. Ризван мәңгек озак яшәсен, озын гомер теләйбез. Шул балаларның, оныкларның игелеген күрсен. Ризванны яратабыз, кызларны яратабыз. Менә бунучкалар безнең барда безгә кайталар, йөриләр, җәйнең буе бездә булалар. Бергә очрашабыз. Нәфисә апаның опайы Илдарның хатыны булам инде. Без бик шатланып киләбез, һәр вакыт аның концертларын карыйбыз. Куанабыз аларның шундый матур, шундый безнең җизнәй булганына, аны бик яратканнарына, үзебездә бик нык яратабыз. Аңа иҗади уңышлар, тагын да шушы композиторлар, җырчылар белән ниләре дәвам итсен. Үзе дә, тамашачылар да, без дә рәхәтләнеп бергә яшәргә язсын. Рөхсәт итегез, сезгә шушы зур исемгә лаек булган Башкортстанның халык артисты медален сезгә тапшырырга.
Хөрмәтле дуслар, сертип кенә тапшыру бүген Ризван Хакимовның юбилей тантанасында эшли. Менә шундый чын күңелдән тәбрик итәм. Үзем дә шәхсән Ризван абый яңа гына аңа Башкортстан Республикасының халык артисты исемен тапшырдылар. Шундый сез маңа лаеклы Ризван абый, үзегезнең хезмәтегез белән, үзегезнең тырышлыгыгыз белән, үзегезнең безнең республикага шундый намус итеп хезмәт итүегез белән. Хис кичерешләр бер-ике сүз белән менә шушы мизгелләрдә. Мен бүгін бек бақытты кішімін деп өзімді санаймын. Чөнки енді менен шыққан жігіттеріміз, қыздарымыз көптеннен енді халық артисттары болып йөриләр. Бұл да менің үшін бақыт, ерсіннәр, тырышсыннар, жырласыннар, жырларыбызны жырласыннар, халыққа жеткірсіннер. Біз енді келешекте ижад етәргә ясын Құдайым исанлык беріп, мен бүгін бақытындамын. Государство мені шулай Бәяләгән үшін. Мен бақыттымын. Барлык татар башкорт эстрадасы артистлары исеменнән чын күңелдән Ризван абыйны Башкортстанның халык артисты исеме белән котлыйбыз. Ура! Hey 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 hey. Сагыш утынына яндырма. Әлегесе мизгелләрдә сәхнәдә Ризван Хакимовның кызы Альбина Хакимова шулай ук әтисе иҗат иткән җырларны башкара дусларым. Шундый матур күркәм мөхит тантана итә сәхнә артында да залда инде әйтеп бетергесез матур җылы алкышлар, хис кичерешләр чөнки Ризван абыйның һәр җыры ул хит, тирән мәгънәле, матур киле иҗат җимешләре дусларым. Синде йотларга калдырма, кояшның каплама көннәре. Альбина Хакимова үзе сезнең каршыгызда исәнмесез Альбина? Саумысыз дусларыгыз? Мен инде беренчедән сорыйсым килә, ничек сезнең хәлләрегез? Качан кайттыгыз сез безнең туган якларыбызга? Чөнки белүебезчә сез бит инде бик еракта яшисез Альбина, шулай бит? Шулай. Астраханда яшәп ятабыз. Ничек соң әле өйрәндегез мен ул якларда яшәүгә? Әллә туган як елдан ел ныграк сагындыртамы? Туган як сагындыра инде Роза. Бик кайтасым килә. Ну, Астраханга инде Анда һава торышлары яхшырак бит инде, климат яхшырак минем уйлавымча бит. климат яхшырак инде, анда җылырак. Ну, туган як инде ул. Барыбер да кайтасым килә. Туган ягыма, әтиләр кырына, апам кырына. Без еш кайтып йөрибез. Аллага шөкер. Шуңа күрә. Инде әлеге кайтуыгызның сәбәбе дә әтигезне юбилей тантанасы белән котлап, аның шундый матур тамашасында чыгыш ясаваймы? Альбина, менә сез җырчы буларак әйбәт, сезнең тавышыгыз шундый үзенчә матур, нәзакәтле. Сез әтигезнең репертуарыннан гына җырлар башкарасызмы? Әллә сезнең репертуарда тагын башка композиторларның җыры да бармы? Башка композиторларның җырлары бар. Мин үзем дә яза башладым, Роза. Шуңа күрә Алла бирсә тапшырам. Үзләребезнең җырларымны. Әфәрин генә дип әйтәбез инде. Вилдан Яруллин әле яңа гына шулай ук матур чыгышын башкарды Ризван абыйның юбилей концертында. Вилдан Халидар улы, менә сезнең репертуарда Ризван абыйның җырлары нинди урын алып тора? Мен Ризван абзыйның менә өкенечкә каршы ижадын әле яңарак кына теге Иренә башладыгыз. аңлап күңелем йөрәгем белән үземә менә яңа нык без тыгыз аралаша башланык. Инде менә килә репертуарымда Алла бизар Ризван абзыйның минем ярдәре булачак. Ни өчен менә әле сез аның җырларының шундый менә теге тәмлелеген тоя башладыгыз? Нәрсәсе белән тәмле аның җырлары сезнең өчен? Аның бит менә авылыма кайтам. Менә бит без барыбыз да авылдан сыккан күпселек менә үзләр яшәгәннәр. Авылга кайта алмайбыз. Тугандар менә бик кирәк күршәбез. Эш, мәшәкать дип савабыз. Авыл менә шундый ностальгик ярдар. Шуның менә йөрәкләргә бәреп инә. Нәк шундый үтеп керә торган җырлары белән ул шундый мәгънәле ярдар. Шуңа ул безгә якын. Ризван абый, сезгә иң изге теләкләр Вилдан Халидар улыннан. Иң мөһиме һау бул, Ризван агай. Ижадың шишмәгә ургылып торган.
Әлегісі мезгіллерді залтын қалып, Зөлфира Шайдуллина Мирзаянова башқаруында Нәфиса Хакимова репертуарынан сулар аға жырын тыңлап отыралар. Әйе достар, Зөлфираның таушы аша bu жыр миңа қалса тағы да өз күшін һәм яңа сылышын алды. Синең дә йөрәгең шулай ут яна микән. Сулар ага, сулар ага. Ничек хәлләрегез, ничек кәефләрегез? Шаулап гөрләп бара шундый юбилейгыз. Күпме җырчылар монда, барысы да популярлар. Аларның җырлары сез ишеткән һәрберсе хит. Сез шушы дәрәҗәгә менермен дип уйлаган идегезме бала чагызда, Ризван абый? Уйламаган. Хыялда түгелеме бу? Бүгінгі күнде де ничек бармын, шулай яшап ятам. Ол теге звание сорап алмаймыз. Теге хөкүмәт тарафынан бәяләделәр икән, бик рәхмәтлемен. Сез инде шундый бик теге ничек дип әйтим инде җылы күңелле, тыйнак кешеләрнең берсе дип әйтәсем килә, шулай композиторларның берсе. Ә менә Ризван абый алай да балачак дип әйттем бит, хыялландыгызмы дим. Гомумән сез хыялланып Хыялланып яшадым. Сез гөлем хыялый кешеме? Теге рус эстрадасында минем кумирларым бар иде. Кемнәр алар мәсәлән? Добрынин, Вячеслав Добрынин, Юрий Антонов. Башкорт татар эстрадасында мин Римавий Хасанов булды кумирым. Римавийның җырларын җырлап үстек. Римавийның җырларын җырлап армиядан кайттык. Римавий бүген килергә тиешен киләмәде. Звонок итте. Киләрмен сәламәтлегем аркасында дип. Мин ижадкаш дусларым, җырчылар, барысы да чакырылган җырчылар килеп җиттеләр. Мин рәхмәтлемен. Бүген мин бик шатмын. Berkemem yok, berkemem yok, berkemem yok. Sinem şikelle berkemem yok, berkemem yok, berkemem yok. Sinem şikelle. Сер дип кенә тапшыру Ризван Хакимовның юбилей тантанасына репортажны дәвам итә. Әле шундый матур, тәмле чыгышлары белән халыкның күңелен күтәреп, яңа гына чыктылар безнең сәхнә артына Зөлфира һәм Алмаз Мирзаяновлар. Зөлфираны беренче әйттем, Алмаз ачыламыйсыңмы? Ачыламыйм, шулай булырга тиеш ул. Зөлфира һәм Алмаз Мирзаяновлар дип әйтелү дөрес була икән. Жанкырда бик рәхмәтле генә. Без бик бәхетле беләсеңме нигә? Иң беренчеләрдән булып артистлар арасыннан без кутладык Ризван абыебызны. Нәкъ менә шушы халык артисты исеме белән безнең өчен бу зур дәрәҗә. Биректә Татарстаннар арасыннан, татар эстрадасы арасыннан без беренче булдык. Беренче булу рәхәт. Кутлыйбыз, достойный, инде бик күптәннән кирәкле исеме, чөнки Ризван абыйның җырлары менә кайсыңны язмасын барысы да хитне чып-чын күңеллән әйтәбез. Ә мин уйлыйм, элегрәк бирелгән булса, бүген шатлык вакыт күп булмаган булыр иде. Шушы яшеңә җитеп, шулай итеп алу бер караганда, бәлки Аллаһ Тәгалә шулай кушкандыр. Без шулай ышанып яшибез бит инде, шулай кирәк булгандыр дип бит инде. Ә минем әйтәсем килә, һәм сезнең шулай ук тугры тамашачыгыз буларак, читтән күзәтеп, сезнең иҗатыгызга Ризван абыйның җырлары аеруча бер көч, яңа сулыш бирделәр. Сез килешәсезме үзегез моның белән? Бер генә баскычка дип әйтү дөрес булмас, бер 15 баскычка точно күтәрелдек без. Шуңа күрә дә бик зур рәхмәт, әлбәттә безгә шундый легендар җырларны ышанып тапшырган өчен. Син дә шулай дип. Ризван абыйның җырлары гына түгел, Нәфис апаның да иҗат иткән җырлары бар һәм аларның менә шушы бергә яшәү дәврендә эшләнгән иҗат җимешләре шуnkadar күп. Әле Алла бирсә, алдагы елларда да дус булып, матур булып, тату булып, бик күп җырларын башкарган насыйп булсын. Бик яратабыз Ризван абыйның җырларын. Бигрәк тә Зөлфира синең башкаруыңда сулар ага җыры ул инде бөтен күңелләрне менә шушы бөтен кылларын әйләндереп, шулай ук Нәфисә апаны да искә алабыз без ул җырны тыңлаганда. Шулай ук синең башкарышыңда ул җыр тагы да үзенә бер көч алды дип әйтсәк тә һич ялгыш булмас. Бу җырны сайлаганда син ничек менә шундук карар кабул иттеңме? Ничек булды бу җырны синең репертуарыңа кертү? Сайлыйбыз соң. Менә шушылай итеп концертлар вакытында, бер кая барган вакытта, машинада җырлар тыңлап йөрибез. Без һәр вакытта үзебезнең яңа программабызга җырлар изләйбез һәм шунда Нәфис апаның да җырларын тыңлап чыгыйм әле бер кат дип интернеттан шушы җыр килеп чыкты, Сулар ага дигән. Әле бу җырны минем бөтенләй ишеткәнем юк иде. Нәфис апаның башкаруында да, башка җырчылар башкаруында да, Нәфис ападан башка әле бу җырны беркем дә җырламаган да. Һәм инде Ризван абыйдан рөхсәт сорап, бу җырны башкарырга ярар микән дип, әле аның тарихында белеп китсәк, бу җырның шигъри юлларын Гөлшат апай Зайнашева, мәшһүр җырчыбыз Хайдар абый Бигичевка дип багышлап язган булган. Шуңа күрә бу җыр мондый гына гади генә җыр түгел. Бу җырда бөтен кешелекнең кеше тормышы менә шушы җырда язылган дип әйтәсем килә. Сүзләре искиткеч, көе бигрәкләрдә инде күңелләргә үтеп керә. Сагынамый бу дисең
Ризван абый, алай да менә сезгә бүген әйтергә ярый микән, юк микән инде 7 саны һәм инде 0 дип әйтсәк инде гомумән сезнең бүген юбилеегыз. Тамашачылар гынагандыр сезгә бүген ничә яшь икән, әйме? Ул яшен сезгә биреп булмый әлбәттә. Элегрәкме әлеме җырлар җиңелрәк иҗат ителә? Яшьлектәме, урта яшьтәме, әлеме? Ул да сезне бердә олы да картта диясе килми. Һәр вакытта да җиңел бирелде. Теге сүзләренә карап мин халыкка үтсен дип, халык җырламаса җырыңны сен бүгенге көндә кирәкмисең. Бер исерек җырласа синең җырыңны табыннарда сен әле бүгенге көндә кирәксең. Шулай дип язабыз, иҗат итәбез. Марат Кәбировка мең рәхмәтлемен, аңа исән тазалыкка теләр идем. Ул инде халык шагыйрына әйләнгән шагыйрь булды. Рәхмәт аңа. Тамашачылар, бүгенге Ризван Хакимов юбилейының алып барышысы. Әле тагын өстәп әйтергә кирәк, күптән түгел генә үзенең репертуарына искиткеч матур сандугач моңы җырын алып, аны тамашачыларга шул тиклем матур итеп өләшүче безнең яраткан якташыбыз Зәмирә Рәҗәпова. Хәерле кичләр сезгә, Зәмирә. Хәерле кичләр. Әлбәттә инде сүзне башлыйсы килә менә шушы әлеге мизгелләрдә сез репертуарыгызга алган Нәфисә Хакимова репертуарындагы җыр турында, Зәмирә, ни өчен нәкъ бу җырны сайларга булдыгыз? Мин бу җырны электән үк борын төбеннән диләр бит әле киләп җырлап йөридер идем. Аш бүлмәсендә булсынмы, рульдә булсынмы, кычкырып җырлап йөридер идем. Һәм күңел җырлый бит инде ул, әйме. Мин берсендә сорадым Ризван абыйдан, әйтәм, Ризван абый, шушы җырны эшләсәм буламы? Бу бер 3 ел элек булгандыр. Ризван абый әйтте, эшлә, җырла диде. Мин инде композиторларга да бит алар бирәсләре килә, күренекле зур җырчыларга бирәсләре килә, үзләренең җырларын танытасылары килә. Һәм мин бу беренче тапкыр минем шундый Ризван абыйның шушы сүзен ишетү, мин башта аптырап та калдым. Мин хәтта сөйләшергә әзерләнгән идем. Белмим шул, уйлап карарга кирәк, шундыйрак сүзләр белән җиңел генә, җайлы гына, йомшак кына итеп отказ бирәләр бит инде, баш тарталар. Җырла дигәч әйтем, шундый шатландым. Аннан соң тиз генә мин аны яздырмадым әле, тиз генә җырламадым. Һәм безнең әниләр һәм бәбиләр дигән проектыбыз да бар бит инде. Һәм шунда миңа җыр кирәк. Мин инде тагын бер кат шалтыраттым. Әйтәм, Ризван абый, теге җырны рөхсәт биргәнегез, менә хәзер чынлап җырлыйм. Мин җырла дип әйттем бит инде, син әллә кайчан җырла диде. Шулай итеп мин бу җырны ясап җырладым. Саргайлыды, сайралды да, сабырлар ителдеген. Бәлки безнең йөрәкләрдә, бәлки безнең йөрәкләрдә сандугач шикелләре. Уважаемый Ризван Герменович, разрешите от имени главы администрации Рифсата Юсупова от лица всех жителей Дюртюлинского района поздравить вас с вашим замечательным юбилеем, с присвоением заслуженной и высокой награды народного, звания народного артиста Республики Башкортостан. И действительно пожелать вам, главное, долгих лет жизни, творческого долголетия, здоровья, удачи во всем, чтобы все было у вас хорошо, у ваших родных и ваших близких. Аның баян уйнауына мин бийдем. Һәм шушы биюм белән, аның баянының, көйләренең, җырларының матурлыгы белән, нәзакәтлелеге белән, бәлки минем сөюем ныграк уянгандыр сәнгатькә карата. Һәм менә мин инде хәзер 54 ел буена сәхнәдәмен. Ризванга киләчәктә дә матур җырлар иҗат итүен телим. Исәнлек, саулык телим. Илләребез тынычлансын да, аның концертлары һәрбер җирдә куелсын. Һәм без тамашачылар аны яратып, тыңларбыз, яратып карарбыз. Юбилеең белән хөрмәтле якташым, авылдашым Ризван. Нигә Ходай бәхетләренә бер тигез бирмәгән, фәрештәләр ипе өләшеп бирмәгән.
Hürmetli tomoshachilar, sizning qarshingizda Rizvan Hakimovning qizi Ilnara һәм инде кияви Рөстәм. Birinchidan sizni biz qutlaymiz shunday motor voqea bilan. Bu sizning turmushda da voqeami. Rizvan abiga bugun motor ism topshirdilar һәм инде аның bugun юбилее. Shu bayram o'ng'ayidan nинди tilaklar sizning ko'ngillaringizda bugun? Дорогого нашего папу поздравляем с высоким званием народного артиста. Конечно, желаем творческого долголетия, чтобы много было песен написано, вдохновения ему и чтобы все у него в жизни складывалось хорошо. В первую очередь поздравляем с юбилеем. 70 лет – это дата только начала творческого пути, я так думаю, потому что он в самом расцвете сил, соответственно, здоровья крепкого, побольше написанных песен, которые любит народ. Вот. Но все мы знаем, что все песни хитовые, поются и в народе, и известными звездами татарской, башкирской эстрады. Успехов, здоровья, всего самого наилучшего. Hürmetli dostlar, sizin qarşınızda Rizvan Hakimovning şakirti desem de hiç de yalgış bulmaz. Linar Belay. Hayırlı kişler Linar. Hayırlı kişler, esenmisiz. Allah'a şükür sizden bilen qabat görüştük hali. Biz indi şulay men de aytib qo'yam, alhamdulillah şükür biz bir necha yillik shunday ijod kishasina Rizvan abining motor reportaj ishlagan edik. Onda şulay sizga nega siz Belay Linar degan savollarni biz berdik indaymi? Ammo lekin yo'g'ina qaragan tomoshachilarga bir ikki so'z bilan nega Linar Belay? Tigi tomoshalar betinde siz tushirgan vaqtda Rizvan aytdi betinde ol ne uchun Belay deb. Chunki uning nomasi oq degan bo'ldi. Ammo lekin olay tugul, hurmatli do'stlar. Durustini aytganda 2017-yilda Starli Tomoqda nindi konsert bo'lgan xatirimda yo'q. Ammo lekin shusha sahna turina minib boshqirt xalq yerin Azamatni jırlab turgan vaqtda, ol vaqtda betinde men o'zimning familiyam bilan Valiyev bilan yurdim. Konsert ozag'ында meni объявлять etgan vaqtda barliq xalq turdilar, Linar Belay deb qichqira boshladi. Ol ismni men o'zimga qo'shmadim, xalq qo'shdi. Rahmat. Ular shulay deb aytdi. Nikolay deb aytdilar ekan, Linar Belay deb. Oq tugul bet. Chunki ol vaqtda men oppoq kostyum bilan chiqqanim unda. Shuga ko'ralar endi nechikdir Belay deb ism qo'shdilar endi. Yora qora bilan chiqmaganman. Rizvan abi bilan umuman Linar necha yilga xizmatdashlik etasiz endi? Allah'a şükür 6-yıl birga ishlaymiz. 6-yıl birga ishlaymiz. Shulay deb Rizvan abining mana jir yozgan vaqtlarida har vaqt qirında o'tiram. Shulay mana Nindi yo'l Rizvan abi jir yozgan vaqtda qirında o'tirgan kishi bo'laroq nechik etib sen uni bizga mana uni kuzatib bizga nindi hislaring bilan o'rtoqlasha olasan? Ул ничек керәк инде теге сер түгел инде ул дөресен әйткәндә. Моны biz bitinde konsertda yürüp kaytabız da bitinde. Sonra men özüme uyga kaytıp gitem. Amma lekin Rizvan abiga bir özüne tege ko'ngilsizdir endi deb o'ylayman. Tege ayda Linar kelib ketalmi yashay ishib alayga deb. Shu mellerde bitinde Rizvan abi o'tirada men bir jir yozganim Linar tыңlап карыйсыңмы сен ничек икән deb. Mana shunda bitinde hurmatli do'stlar şunapta Rizvan abining birinchi notani jırlay boshlaganda shul jırlары menga ko'ngilga yata. Mana şunapta bitinde Rizvan abine aytdilar, ol legendar şahs deb. Şunap shulay do'stlar. Men shu юбилейда Rizvan abiga nak isanliklar gana tilasim kela. Uzun ömür, бәхет, шатлык, шатланып кына яшасын. Шулай ук матур җырлар язсын әле. Рәхмәт сезгә Rizvan abi, сез булганыгызга. Гөлсерин Абдуллина, Азат Абитовның бу җырын белмәгән кеше юктыр. Ишетәсезме, зал җырлый. Искиткеч матур җыр, шулай ук Rizvan abi Hakimovның иҗат җимеше. Zarlar bitmez sırda мәңгі қалыр көңілді Сені күтігенде мені келмеді Hürmetli dostlar, şunday da матур көчле чыгышларын бүләк иттеләр әле. Азат Абитов һәм Гөлсерин Абдуллина Абитова. Дөрес әйтәмме, Азат? Гөлсерин Абдуллина дисәгез җитә. Абитовны кушмасак да була. Абитов, мин генә Абитов пакага. Тормышта гына ул Абитов, сәхнәдә Абдуллина. Паспортында бардыр инде сезнең фамилия? Да бар, Аллага шөкер. Менә шулай башта барсында төпшенеп белеп китәргә кирәк бит инде безгә. Сер итеп кенә тапшыру булгач, чыгышыгыз белән котлыйм. Rizvan abi белән сез күптән хезмәттәшлек итәсез шикелле. Әллә нинди язмыш җыры менә 16-дыр. 15ме? Менә шушы җырдан башланды инде безнең. Әллә нинди язмыш. Гөлсерин иртәрәк яздырды. Юллар көтә җырын.
Miniki birinci. Andan indi ellen yazmış Azat bilen yazdırdık da kavuştuk da. Nәк шушы җыр кавыштырды менә сезне мәгънәсе белән иштәлеге белән мәллә? Анда мәгънәсе белән аерылышу турындарак бит инде бераз эме. Но безне наварит кавыштырды. Күбрәк аерылышу турында түгел, кавышмаучылар турында. Кавышмаганнар турында. Менә парадокс нишә дәсең? Шуңа күрә һәрбер җырның үз көче әйме. Анда ниндидер авыр язмыш турында язылса да, алай дип кабул итәргә түгел. Һәрбер әле һаман да бик актуаль, бик яратып тыңлыйлар. Үзебездә бик яратып җырлыйбыз. Менә әгәр кавышмаган булсак, менә чынлап та әллә инде язмыш булган булыр иде. Азат Абидов дөрес йомгак ясады бу фикерләргә. Менә композиторлар белән хезмәттәшлек итү төрле ситуациялар китереп чыгара хәзер. Менә Ризван абый белән хезмәттәшлек итү сезгә җиңел биреләме? Җыр сайлау, ул үзе тәкъдим итәме? Сез үзегез мөрәҗәгать итәсезме? Акча мәсьәләсендә ничегрәк ул гомумән? Дөресен әйткәндә Ризван абый үзе бик рәхәт кеше бит ул. Аның белән рәхәтләндереп утырып 1-2-3 сәгатеңне онтасың, рәхәтләнеп сөйләшәсең. Шунда җырларны да сөйләшеп үзе тәкъдим итә күбрәк. Менә шундый җырларны алып карагыз дип. Без бик бәхетле менә Ризван абый белән шулай итеп рәхәтләндереп утырып сөйләшә алганыбызга. Ризван абыйның интернетта меңләгән җырлары бар. Мәсәлән, кай вакыт шулай да була. Без мәсәлән безгә берәр җыр ошый, без аны Ризван абыйга җибәрәбез. Ризван абый менә шушы җырны берәр кеше җырлыймы, без җырласак ярыймы дип. Кай берсен кеше җырлый дип әйтә ул, турысын әйтә. Кай берсен җырлагы сезгә бик килешә дип әйтергә мөмкин. Аның белән бик рәхәт. Акча мәсьәләсенә дигәндә без аның белән сатышу, андый эшләрне башкарганыбыз да юк бугай, име? Без гел ничектер теге по-свойски сөйләшәбез Ризван абый белән. Аннарча. Бик яхшы, бик яхшы. Һәм инде аның менә шушындый матур юбилей тантанасында, аның шундый матур исем алган көнендә сез нинди теләкләр җиткерер идегез аңа? Иң беренче чиратта инде ул әлбәттә саулык, бу халык атказанган халык артисты дигән исем Ризван абыйга миңа калса күптәннән 20-30 ел элек бирелергә тиеш иде. Чөнки инде менә шушы бүгенгесе көнгә инде ничә йөзләгән хитлары чыккан кешенең ул күптән инде халыкныкы. Һәм Ризван абыйга телисек кала бары тик иҗади уңышлар, илһам килеп торсын һәр вакыт. Күз яшьләрем кирпигемә Татарстанның атказанган артисты Габбасов үзе шулай ук инде Ризван Хакимовны котларга килеп җитте. Хәерле кичләр. Хәерле кичләр, исәнмесез, Аллага шөкер килеп җиттек һәм инде безнең өчен бик зур горурлык Ризван абыйның концертына катнашырга. Чыннан да менә әле генә җырлап чыктым. Аның һәрбер җыры легенда дип әйтәсе килә. Һәм инде Ризван абыйга менә бары тик исәнлек, саулык, тазалык, байлык телим. Һәм бергә матур итеп әле иҗат итәргә насип булсын. Бик зур рәхмәт аңа өчен күңелдән җырлар өчен. Һәр гомер бу дөньяның бер бизәге бергәле. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Ризван Хакимовның хәләл җефете, аның булышчысы, аның тормыш иптәше мөлаем чибәр, шундый нурлы йөзе Гөлшат ханым. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Мен инде шушы сертификат тапшыруын бу залга эшләргә килү мизгеленнән башлап сезне күзәтәм. Сез шундый беренчедән шундый стильле, матур, элеганссыз, әйме? Йөзегездән сезнең шундый кешеләргә булган мәхәббәт нурлары гына бөркелеп тора, менә сизеп тора сезнең энергетикагыздан да, әйме? Мин шундый бәхетлемен Ризван абый, янәшәсен шундый кеше булганга. Ә менә сез бүген үзегезнең тормыш иптәшегезгә, якын кешегезгә нинди теләктәр җиткерер идегез? Нинди котлау сүзләре яңгыратыр идегез? Иң мөһиме инде минең телим ныклы тазалык, озын гомер, бәхетле гомер, бергә булырга. Болай инде дальше да также уңышлар, творческих успехов, тагын да матур җырлар язуын телим. Наш любимый Кортетей, мы поздравляем тебя с юбилеем, поздравляем тебя с награждением народным артистом, композитором, как правильно. Мы тебя очень сильно любим, желаем тебе долгих лет жизни, радуй людей своими новыми песнями. Новых песен, успехов в творчестве, здоровья, долгих лет жизни, благополучия. Вот, мы очень тобой гордимся. Ты
по-настоящему заслужил звание, которое тебе присвоили. Мы очень рады за тебя. Yakın dostum, 90'lı yıllardan biri, onun bilen gül biz birge, büyük konsertler koyduk. Yani nişan yılda Ali İlnaz onun bilen Albin Hakimov, hem Rizvan abici, hem min 27 konsert koyduk buraya. Bir oyda 27 konser koygan ediniz. Subhanallah. Şuna göre biz her vakit ortak, büyük gayle dostları birge maturitler yaşayız. Hem келешектә şu тормышларыгыз гөрләп дәвам итсен. Hem бүгенге көндә сез Ризван абыйга нинди теләкләр ишкерәсегез килә? Барлык тамашачыларга да шулай барсына да самый главный сәламәтлек булсын. Сәламәтлек булса, барда була. Һәр вакыт бергә булыйк. Тамашачылар молодцы, мукабил иттеләр. Шуңа күрә Ризванны тагын бер мәртәбә котлыйбыз. Бәйрәм белән. Ümitlerni sizning maqtamasa, kişirigіз bizning qoyinlar. Hörmətli tamaşaçılar, Ризван Хакимовның юбилей тантанасында Татарстан Республикасының халық артисты Нәфкат Нигматуллинды шундый матур жылы хисләр белән котларга килеп җиткән шулай бит Нәфкат абый. Хәерле кичләр беренчедән сезгә. Хәерле кичләр, исән саулармыз, хөрмәтле кадерле якташлар. Менә бүген Уфада Ризван абыйның юбилей кичәсе. Буннан инде без Ризван абый белән 98 елдан бирле танышбыз. Менә шул елларда бирле biz инде аның 30-га якын мин беренчеләрдән аның булып җырларын башкардым. Инде алар ул җырлар тамашачы тарафыннан җылы кабул ителеп, татар башкорт арасында үз урыннарын тапты ул җырлар. Мин әлбәттә Ризван абыйга чын мәгънәсендә улуг рәхмәтлемен. Киләчәктә шулай исән сау булып инде тагы да матур җырлар җырларга насип булсын. Bundan bizden Ризван abi белән җырларыбыз җырланмаган. Барсы да алда көтеп калыгыз, тамашачылар, концертларга йөрегез. Чөнки концертта тере артистны күреп, аның тере башкарышын ишетеп, ул башка төрле ләззәт дусларым. Телеэкран аша гына тыңлау түгел, шулай бит Нәфкат абый. Һәм менә үзегезнең Нәфкат абый күңел түрләренә үткән иң яраткан Ризван Хакимов иҗат иткән җыр нинди җыр ул? Күп җырланса да, әмма дә бардыр бит берсе, иң тәмлесе. Алар миңа барысы күңелемә якын ничектер, менә берсен айырып генә әйтә алмыйм шул. Менә тамашачы тарафыннан алар барысы җылы кабул ителеп алдылар. Шуңа миңа алар күңелемә барысы якын дип әйтергә була. Әлегесе мизгелләрдә шулай концертыбыз шаулап, гөрләп дәвам итә. Ирке Башкортстан һәм Татарстан атказган артисты Ризван абый иҗат иткән җырларны тамашачыларга үзенең күңеле аша бүләк итә дусларым. Бик матур бәйрәм тантана иде бүген безнең Башкортстан концертлар залында. Шуңа күрә Ризван абый, рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Рәхмәт сезгә шундый артистларыбызга шундый матур җырларыгызны бүләк итеп, нинди матур, гомумән әйткәндә, рухи азык бүләк иткәнегез өчен. Бу кешене күрү белән аңлашыла, Элвин Грей сәхнәгә ашканлар шикелле. Монда Ирке безнең яңа үзенең чыгышын тамамлады. Без хәзер аның белән дә сезгә интервьюны күрсәтеп киләчәкбез. Ирке белән әңгәмәне дәвам итәбез, дусларым. Башкортстанның һәм Татарстанның атказган артисты. Без сезне шушы тамашада күрүгә чиксез шатбыз. Беренчедән шуның белән уртаклашасым килә. Ризван абыйның иҗатын хөрмәт итеп килгәнегез өчен рәхмәт сезгә, Ирке. Һәм инде сезнең хезмәттәшлек ничә ел дәвам итә? Композитор буларак Ризван абый Хакимов белән. Ризван абыйдан мин бик озак еллар, инде иҗатыма 20 ел булса да, ул мине сынап кына, тикшереп кенә димәле үзенең җырларын бирде. Озак еллар иҗатымның беренче көннән үк анардан җырлар көтсәм дә, ул миңа 5-6 ел элек кенә 2 җырын бирде. Әкрен без аның белән хәзер аралашып яшибез. Менә тагын бер бик матур җырым бар диде. Аны көтеп торам, аны да тамашачыга җиткерергә өметләнәм, хыялланам. Менә шундый хыяллар белән, уйлар белән яшим. Biz инде сезгә уңышлар гына телибез, хит булсыннар, аның һәрбер җыры, һәм сезнең арада да шундый матур яхшы мөнәсәбәтләр генә булсын. Гомумән кеше буларак да Ризван абый белән аралашу җиңел, бит Иркә, сез килешәсезме? Элекеге дип әйтим инде, олы безнең менә шундый дәрәҗәле, зур
зур дәрәҗәле композиторларыбыз, авторлар, алар белән һәрберсе белән эшләргә, аралашырга, сөйләшергә бик рәхәт, бик җылы, алар ярдәм дә итәләр, алар советлар да бирәләр. Дөньяның әшесен, төшесен белгән, аңлаган кешеләр һәм инде әйтәм бит, аларның җырларын җырлавы да безнең өчен дәрәҗә, зур дәрәҗә. Дусларым, Сертип кенә тапшыру үз эшен дәвам итә. Ризван Хакимовның юбилей тантанасында шундый шатлыклы очрашулар. Ради Динахмәтов, аның якташы, шулай ук бик популяр җырчыбыз безнең килеп җиткән котларга өлгергән Ризван абыйны. Беренчедән, хәерле сәгатьтә кәефләрегез ничек, Радик абый? Әлхәмдүлиллә, әйбәт. Безнең Дүртиле районы халкы гомер буе шундый тырыш, моңлы, хезмәтчән булдылар. Һәм шуларның берсе безнең халык артистыбыз. Ул күптән халык артисты Ризван абый. Аның җырлары күңелләргә үтә. Аның җырлары имеет свой стиль, үзенең шарм бар, русча әйткәндә. Ризван абый СВОга чаклы минем аның бер җыры хатта мине коткарды дисәм дөрес булыр. Чөнки улым авырган чаклары һәм шушы җыр гына агым су җыры аның мине менә көненә белмим ничә тапкыр тыңлаганмыдыр. Шушы җыр менә җылаплар да нитеп шундый авыр мәлләр булды СВОга чаклы. Бер 4 ел элек бу хәл булды. Ну, шушы җырга мин гомер буе рәхмәтлемен. Менә шу җыр коткарды мине, үземне. Шуңа күрә Ризван абыйга телим. Иң башта барыбызга да сәламәтлек, аңарга, якыннарына хәерле озын гомер һәм дә халык ярата. Көтеп калабыз аның искиткеч матур җырларын. Салдырып киң бу дөньяда дисәң, гомер җитмәле түгел. Ризван абый, иҗаттан тышта сораулар бирәсе килә сезгә. Менә гомумән сез тормышта тагын нәрсә белән шөгыльләнергә яратасыз? Менме? Ашарга пешерәм. Ашарга пешерергә яратам мин. Шуннан спорт. Спорт залга йөрисезме әллә өйдә? Спорт залга йөрмим. Менә хоккей яратам мин. Хоккейны калдырганым юк. Сез карарга яратасыз. Мин әле үзегез дә хоккей уйнап шөгыльләнәсезме дип торам. Элек бит спорт белән нык заниматься иттем. Мин армиядан кайттым, беренче разряд боксер булып, беренче разряд лыжник булып кайткан кеше. Гел спорт белән заниматься иттем яшь вакытта. Шулда теге авариядан соң шулда ярдәм иткәндер минем организмга. Аллага шөкер итәм. Спорт яратам. Көп еллар бит инде яшьләрне сахнага чыгару өстендә эшләдем. Әле дә шул эшем дәвам итә. Яшьләрне сахнага чыгару 5 минутта өйдә утырасым килми минем. Һәр вакыт юлда концертлар эшлим, аннан проектларым күп. Минем баштагы проект итәм берсам. Шул җырларым белән җырлар язып студияда шул көннәр үтеп бара. Ял итү мизгилләре сезнең кайда ул? Ничек уза ул менә? Шушы иҗатны, шушы эшне, шушы ритмда алып барыр өчен Ризван Хакимов кайда ял итәргә тиеш икән? Өйдә яратам. Рәхәтләнү ял итәргә яратам. Шикелгә йөрергә яратам. Әкияттә күп яшибез. Әкияттә күп табигатыбызда. Шуны кадырын белеп, исәнлектә, саулыкта яшәргә генә язсын. Мин әйтергә әйткәнем, әгәр дә халык композиторы дигән исем барлыкка килсә, әйбәт, учреждение дисәләр, менә иң беренче халык композиторы Ризван абый. Уйлап карасаң. Шуны әйтәсем килгән исем, әйтеп булмады. Афу итегез. Халык композиторы. Һәм бүгенге көндә сезнең теләкләрегез Сойдар Ганиулы Ризван абыйга. Теләк, мин инде сәхнәдән дә әйттем, менә шул җырлар яшәсен, күңел бит яшь, теге юбилей дибез. Юбилей дип әйткән сайын кешенең теге яшен барсы да белә башлый, ишетә башлый. Ниндидер фикерләр йөртә башлар. Юк, күңел һәр вакыт яшь, ул яшәргәннән яшәрә әле хәтта шуңа күрә ана шул яшь күңелдә әле яңа җырлар ургылып ятсын. Шуларны язырга илһам булсын, язгач эшләргә, шуны халыкка җиткерергә көч һәм гайрәт булсын.
ул бик зур нәрсә. Шуңа күрә мин Ризван абыйга беренче чиратта шуны телим. Һәм кабатлап әйтәм, бүген халык артисты исемен биргәннәр, менә халык композитор дигән исемдә бирсеннәр. Мин безнең республикабызда берничә кешегә ул исемне бирер идем рәхәтләнеп. Шуларның берсе әлбәттә Ризван абый Хәкимов, халык композиторы. Элвенгер яңа гына чыгышын башкарды, шәп булды, мощный булды, кызу булды һәр вакыттагыча менә яңа гына тирләрен сөртте. Һәм әйтергә кирәк, Ризван абый бүген күрде дә аны, син бүген ди, братан ди, нормально киенгән. Ну, потому что, как, Ризван ага нормально гына килеп була. Потому что хәзер ертыгыштан килгән халык не поймет же. Инде шул классик образда булырга тырыштым инде бүген аңа туры килеп. Сиңа соответствуешь. Сиңа барганда мине хәтереңдәме, теге тоже ертыклы джинсылар киеп барам, кепкалар киям. Миңа всегда шулай килә, ладно. Килергә очрашырга насыйп булсын. Чынлап та, Элвин, синең иҗатыңа килгәндә Ризван абыйның җырлары аерым бер урын алып тора репертуарыңда, шулай бит. Беренче җыр аның белән менә кайчан син хезмәттәшлек итә башладың? Беренче җырны башкарганың, хәтереңдәме аның иҗат иткән? Беренче җыр, наверное, это вот «Эй, Ходай, еламай арсыма», как раз таки ул йырдар мине дур сәхнәгә чыгарды. Һәм инде ул йырдар мине күп халык белде. Бага тиклем, ул йырларга тиклем мин обычно там һине яратам, тегеләй булай, но уже касан Ризван агай белән танышып китеп, уның йырларын йырлагач, халык әйтә башлады. Ака син мондый йырларны йырлай беләң, ака, нормаль, ака. Нормальные йырлай беләң, ака. Шуннан мин после этого понял, что оказывается халыкка кирәк моңлы йырлар, халыксан йырлар. Шул как раз уның белән танышып киткәндә мин шуны аңланым һәм шул вакыттарда ла Еламай арсыма, эй Ходай, потом ашкына гомер дилә яздым. Как раз таки уның белән йөреп, мин аңланым халыкка нинди йырлар кирәк икәнен һәм инде уңа бик рәхмәтлемен. Әтем сиңа инде исәнлек, саулык, озын гомерләр, шулай бергәләшеп, матур итеп, озак еллар җырлашып яшәргәсен. Без сезне бик яратабыз. Мин сине бик яратам. Башкортстанның инде халык Татарстанның атказанган артисты Ризван Хәкимовның матур юбилей тантанасы Башкортстан концертлар залында шаугыр килеп тамамланды, дусларым. Әйе, бүген инде әйтеп киткәнемчә, берсеннән-берсе кеше моңлы текә җырчыларыбыз һәм инде аларның хитлары, Ризван абый иҗат иткән җырлары, хитлары белән чыгышлары матур безнең концерт номерлары белән бергә үрелеп барды. Ризван абый, без сезгә киләчәк гомерегездә дә ныклы сәламәтлек, әле шулай дәртле дарманлы булып матур җырлар иҗат итүегезне теләп калабыз. Сез булсагыз, безнең эстрадабыз чәчәк атачак. Без инде моңа ышандык. Ә мин инде тапшырдым Абдрахамалы барышсырысы Хәйруллина. Бары тик бер генә атнага сезнең белән сау булышам, дусларым. Үзегезне саклагыз һәм җырмың сезнең күңелләрегездә һәрвакыт тантана итсен.